Марсель Сәлимовқа 75 бұл ертәні бедіңмінен танылған сатирик, ядаусы, Рәсейдің атқанынған мәдениет хидмәткәре, Рәсейдің алтын қаурайы, Рәсейдің дуслық ордені кавалері, Башқұртстанның халық ядаусы Марсель Сәлимов қаршалы. Хайырлы ерте Марсель Шәйнерулы, бүтәні дұрыс айттық ма? Хайырлы ерте һәм яп ялған хәбәр тараттың. 75 түгел. Һин бына афишаны күрмәгәнсең, укымагансың. Анда бөтенләй башкаса төрле язылган. Ләкин был гаип түгел. Һин үзебезнең кешендә виләргә ярай ул. Һәм бына тамашачыларга әйтеп китәр анда икенче төрле. Ничә яшь икәнен башкаса аны бәлки килеп күргәс үзләре белерләр, аерырлар әйе күп микән. Чөнки һин бик яхшы койда һин бәлки белмәгәнсеңдер әле. Бунан 5 ел элек Марселим агайга күпме тулгайны? 100 яшын үткәрде. 100 яшьтән соң яңынан 75 яшь булуы мөмкинме? Мөмкин түгел. Шуңа күрә андагы яшь икенче төрле. Һәм инде кадер дуслар, хавмыгыз, синең белән лыбырдап мин тамашачылар белән сәламләшергә онтқамын. Кайда безнең тамашачылар? Олар зәңгәр экрандар янында. Шулаймы? Шулай булса бик әйбәт. Шулай булса бик әйбәт ярай. Кадер дуслар, бuna ниһаят дип әйтәм, инде кайгылы көндән соң кичә инде безнең мәдәният хезмәткәрләренең байрамы булды. Һәм Аллага шөкер дип әйтәйек. Безнең хәзер куанычлы көндәрдә буласак. Шуңа күрә ушул көндәрнең бере әлбәттә ул халыкара көлке көне 1 апрель. Һәм гадәттәгечә һәр 5 ел хайын, һәр ел 5 хайын мин инде үзебезнең зур мәдәният хорайында, ягъни Башкортстан дәүләт концерт залында укучыларым белән һәм шул ук вакытта укымаучыларым белән дә үземнең яраткан һәм шул ук вакытта мине күрә алмаган геройларым белән дә шунда сорашам. Һәм быел да был хәзер нема дип әйтәйек, инде елдан ел шулай шушындай вакыйга булгач, быел да менә шундай сорашу безне бер юла, матур юла дип әйтергә. Әлбәттә. Әлбәттә. Инде бәлки сезнең сораулар юк, мине тигән атыңа утырагыз. Минең сезгә сорауларым бар. Хәдә тыңлау һәр вакыт безгә кызык, чөнки үзе кызык кеше. Ләкин менә шуны бар, серде осамай бит мин сезгә генә дус итеп кенә, бурынгы дуслар итеп кенә, буны әле тамашачыларга әйтергә лә ярмай, ана ничә яшь икән әйттем бит инде. Алар Умман анда күп кеше анда 750 тип даже шулай тип укыла, ләкин аның әсәре бар. Һәм бул гадәти булмаган, гомумән беләк инде минең битендә адәмсә түгел инде ул сатирикларның һәр вакыт. Ана 5 ел элек анда көлке төне үткәргәйнем. Һәм шул вакытта нәкъ шуның алдыннан сәламдә булдым, иртән булдым да, иртән таңнан торып килгәч битендә шуннан кичкә кайыклап киткәнмен. Һәм сәхнәгә мине юклаган килеп чыгардылар, әйләндереп. Был юлы, бuna әлеге 1 апрель. Шуңа бәһәдә быел алдан сакырдык. Бuna ой рәхмәт җавабы. Бuna бигрәк әйбәт булган. Ләкин шулай да шундай мөгъҗиза көтелә. Бул мөгъҗизаны инде үзебезнең бик билдәле. Бүгенге көндә бердән-бер дип әйтергә була, матур итеп эшләп йөргән кызык менән мәзәк эстрада театры артистлары, аның җитәкчесе Сер түгел, барыбызга да билдәле, Башкортстанның халык артисты кем? Валид Илембәтов. Әлбәттә, Валид Илембәтов агайым, һәм бына улар белән хезмәт нимәшләргә уйлайм быел. Хәзер бит инде минең үткән сорашуларда, тамашаларда геройларым уйнап йөрделәр. Шамил Рахматуллиннар заманында улар Хәмәршин булып чыга, Гөлсем Хәйбуллина инде Самагонсы Самига һәм башкалар була торганнар. Хәзер Ана шулай 750 ел үткәч, ничек булаһын, ягъни киләчәкте күрсәтергә план курып яталар. Һәм ул вакытта шунда хәзер беләһеңме, итеп әйтәләр бит инде. Нәмәле искусственный интеллект, ул яхалмай интеллект. Вот, бuna булар мине үземдә түгел, минем алар шушылай итмәкчеләр, беләһеңме? Мин Хәдбә каршы. Мин белмәйм, үземдә белмәйм ничек буларын. Аларның кулыннан килерме, нәмәдер булыр, ничектер шуны
шуңа әгәр дә әле менә мин монда үзем утырам бит инде менә сын ялгалмай интеллект түгел. Без беләбез нинди кешеләрне хәтта безнең президентыбыз Путиндың да шулай эшләгәннәр интеллект итеп сөйләштеләр. Аның тавышы менән үзе булып шулай мин аны күрдем. Петербург, Санкт-Петербургтагы студент шулай итеп сөйләп үзенә керде. Ана монда ничек килеп чыгыр, мин хәтта әле икеләнеп торам. Әгәр дә инде мин үзем булай барырга тырышам, бuna бу тамашага әйбәт. Ләкин шушындай шик бар бит генә һәр хәлдә. Шуңа күрә бuna тамашачылар ишетмәйләр инде. Без икәү яшкәндә илезә син бик матур һаманда сезгә килеп чыгыр дирәйме? Ярый. Мөмкин. Allah bilmem yüzüm de gelip sonra istepti. Ben bunda kimden görüyorsunuz? Bunda hızlı görüyoruz, biz hızlı. Sonra mine şu an o alda bir motor in şap kızlar, bana minin. Искусственный интеллект. Motorlar amanda koydu. Şu konserttan tıştağılar ninde işleri әлеге вакытта не берме şugulana. Bunda yok mu ana şu afişe? Var buldu, bedeni көрһәтте. Buldu mu? Nimet bilganlarında okunum mu? Marselimga 75 o. Şolay tip yazganlarım yanında. 750 tip 750 gele okşap gitti. Telefonı kolak durdu. Kim uylap сыгарды ул афишаның атамагы? Бу дигән. Әле бер ярдәм бит. Әле сәламдан һуң кайткас, бер көн шунда уй килдеме? Onday күплекләрне син Марселга әйтеп әйтәләр инде. Бу ул афиша түгел, буны 2 апрельдә була торган. Әле аны күрсәтмәдек, чөнки 2 апрельдә көлә килә ошо яшкә әйткән дип биргәннәр. Кайда күрсәтергә ул? Булай да күрһәтеп тора. Булай да күрсәтеп тора. Барыла Монда тере янны сорашулар дип әйткәннәр. Ягъни түгел, менә мин әлегә тере сатирик белән янны сорашу була инде булар. Шулай була. Һәм минең уйлавымча, кешене көлдерү кыйнырак елатудан караганда. Һәм белмәйм, мин кеше көлдереп кеше көлдерер өчен яшәмәйм. Кемдер көлә икән, менә әле битендә үзең елмаеп көлеп торасың. Ләкин мин кешене илатакым килмәй. Ана шулары бар. Көлә икән, елмай икән бик мөмкин. Монда бына yok bunu ikinci yani şu 2 april'de. Mesela hep buna niseme yıllar yumor ülkesinde bugünkü zaman yumoruna nasıl karayım? Evet karayım ne motor uçup karayım ne şey. Bana yine Kur'an kuvvet. Nice karayım. Yine sen yine yarayın buna siber kızlarga buna illüzyonerge nice karayım tip. Onun vakti nikesi karayım. Mesela konsertte tağla kimler katnaşasak? Ba. Onda afişalar var mı? Bana şu ilim batıp tibet. Hem elbette bunlar inde minin burungu dostlarım hem bugat iklimde sahneler birge şoy kişi kıldırgan tibet'e kıldırgan özümden yakın dostlarım. Bu yılgı bana bu sorular meşhur kompozitörümüz Rim Hasanov. Bana o özü 7 kişi hem kişi şıltıratıp etti. Tuğantı bana bu soruğa bir 7 kişiden sokarılarga yaraymadı. Meytem kim 90 yaşı tulasak bizim zor büyük galimimiz Marat Ağay. Elbette meytem sokarız çünkü bunda eğer ağız yarar külürüsüne tügül bunda hin uzun bir 7 külösmen bit. 7 külösük bitti bekleğinde o. Şöyle diye şuna göre bu soruğa yaşlarına tügül hem ülken yaşlarına tügül dile hakim rahatlanıp boşka ile olabına şu boşka degenden bizim şu kızı bitinde tibetler biz ana evet şu konser zalının direktörü benim yaratkan yarısım onda Vildan. Yarılın. Vildan ağayla beni kurşatımda şu afişanı көрнекле легендар сахна йондозлары түгел, сахна ustaları гына түгел, сәнгать ustaları дип куя. Сәнгать ustaları Рим Хасанов. Шуннан соң Фәнүнә Сиражетдинова, ул хәзер бик сыкмай да, ул һинең өчен генә Марселга сагам. Һинең һәм һине яраткан кешеләрсен дип сахнага чыга, һәм әлбәттә Гөлҗәмия Ситтикова. Шуннан соң инде безнең büyüsümüz var, Zülfiye Apay'ın, Zülfiye Kudaşova Apay'ın. Buna olar hem şunda, buna olar boşka gelip kişi kıldırmaksa.
Барғызда рәхим итегіз деп сақырау, dur рахмат бүгін келгеніңіз үшін. Қадірлі достар, Һәм һәр вакытта сұрашқанға яхшы саклам. кәйфтә осрашырга язган.